Казанның Иман Нуры мәчете Казанның Совет районы Нагорный бистәсендә урнашкан. Ширек гасыр элек ачылган гыйбадәтханәнең халык арасында Абыстайлар мәчете дигән исеме дә бар. Күптән түгел Иман йортында кабат Абыстайлар мәҗлесе узды. Иман Нуры мәчетеннән Мөршидә Җихан репортажы. Абыстай дип, дини гыйлеме булган укымышлы ханымнарга әйтәбез, нәкъ менә абыстайлар үз тәҗрибәсеннән чыгып, киңәш бирә, дини тәрбияви гыйлем алырга ярдәм итә. Элегрәк абыстай хукукына өлкән яшьтәгеләр ия булса, хәзер яшьрәкләр дә дәгъва кыла. Абыстай исеменә лаек булып, шәһадәтнамә алган Айгөл Закированы яшь булуына карамастан Иман Нуры мәчетендә бик яхшы беләләр. Һәр яктан үрнәк ди Мөслимәләр берлеге җитәкчесе Наилә Җиһаншина. Әле сез яшьләр булгач, киләчәгегез алда дип күз алдыгыз иншалла. Дини чара Мәүлид аена багышлап үткәрелде. Мәчет ачылган вакытта ук Даимә һәм Рәшидә абыстайлар әлеге мәҗлисне үткәрүне башлап йөргән булган. Ә иң мөһиме алар эше дәвам итә. Бу мәчет үзенең эшчәнлеге белән бөтен шәһәргә дан тоткан. Чөнки бу мәчеттә күп еллар безнең Рәшидә абыстай Закирова хатын кызларны укытты һәм шулай мәҗлесләр оештырды. Менә аннан кала бу безнең кичәбез традиция булып сакланып калды. Чөнки Мәүлидкә киләләр әле Аллаһ Субханала Тәгаләгә якынайырга, Пәйгамбәрбез турында җылы сүзләр ишетергә. Менә әле шул җылылыкка, шушы дини кыйммәтләргә мохтаҗ булган хатын кызлар. Җиде кат күкне киштең сен, гәрәштән дә аштың сен, Аллаһы илә серләштең сен, сен Мустафа Мөхәммәд. Хәзерге ыгы-зыгылы заманда кеше күңелен дәвалар өчен бер җылы сүз дә җитә. Ә мәҗлис табынында зурлап рәхмәт хаты тапшырсалар, күңел нечкәреп үк китә. Мәүлид айы мәҗлисендә абыстайларга багышлап махсус вәгазь дә укылды. Мулла бит инде ризыксыз тора ала, вәгазьсез тора алмый. Мәүлид ашлары мөселманнарга Мөхәммәд саллаллаһу алейхи сәламның тормышын үрнәк итеп алырга искәртә. Мөршидә Җихан, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.